миңа 10 яшь тулды. Нигә котламыйсызмыни мине? Рәхмәт. Рәхмәт. Дусларны бөтенесен җыеп, зур итеп матур бәйрәм үткәрдек. Күрше Фәрит абый керде дә, энекәш, туган көнең котлы булсын, тагын шуның хәтлек яшә, ди. 10 яшьтә балага шулай димиләр инде. Авылда гомумән әйткәндә мине бик яратып бетермиләр. Роддомнан алып кайту белән әти, әтидән бабай сораган, улым нигә кара тәнле соң ул диеп. Әтинең җавабы да кыска булган, просто роддомга барганда юлны кара мәче үтеп чыккан иде дигән. Шунда бабай, карчык, без бу малайны роддомга алырга барганда юлны ишәк чыкмаган име, алай болай дип әйтә ди. Әй, нормально үсеп җиттем, мәктәптә укыйм, 5 класста хәзер. Ул мәктәптә укыган белемнәрнең берәрегезгә кирәге чыкканы булдымы? Менә кайсыгыз мәктәпне или уку йортын кызыл диплом белән бетерде? Кул чабыгыз әле. А, дипломыгызның бердән-бер кирәк булган вакыты шул шул инде. Минем бабай шулай ди. Безгә ике чит тел укыталар. Берсе немец теле, икенчесе геометрия. Ул геометрияның точно берегезгә дә кирәге чыкканы булмагандыр. Берәрегезнең, о, бу өстәлнең почмагы нинди матур, кая мин аның синусы белән косинусын чыгарыйм әле дигәнегез булдымы? Юк, конечно. Минем әти дә әйтә, мәктәптән ике генә вакыйганы хәтерлим ди. Беренче класска әни җитәкләп алып барды ди. Выпускнойдан әти күтәреп кайтты ди. Выршт итеп үтеп киткән. Ә менә минем бабайга кирәге чыккан мәктәп белемнәренең химия дәресе. Самогон түгел. Көмешкә дип өйрәттеләр татар тел дәресендә. Татарчасы шулай була икән. Бабайның ике аппараты бар. Беренче белән өйдә куа. Әбинең кәефсез вакыты булып куып чыгарда, икенчесе белән сарайда куа. Бер көнне әбинең кәефсез вакыты. Бабай мине иптәшкә алып чыгып китте. Иптәшкә диюе дә жюри генә булган икән. Үзе тамчыларын санап тора, мин чиләк белән су ташыйм. Аның бит суын алыштырып торырга кирәк икән. Ә көлгән кеше белә инде. Бер мәлне чиләкләремне күтәреп барып кергән идем. Карыйм, бабайдан җилләр искән, ике полиция басып тора. Самогон куасыз икән, объяснительный языгыз, ди. Яздым, мин бит яза беләм хәзер. Мин әйтәм, мунчага су ташый идем. Карыйм, сарайдан төтен чыга. Пожар чыккан дип уйлап йөгереп барып кергәнем, ике полиция самогон куып утыралар, дидем. Үпкәләп кайтып киттеләр. Ачуларыннан теге самогон төбендә була бит әле әчегән җимешләре. Шуны ишек алдына түккәннәр. Аны ашап тавыклар исереп бетте. Шоша көнгә кадәр әтәч тавыкларны куып тота алмыйча йөридер. Башта бөтен тавыкларны барлап чыкты. Аннан батыраеп китеп сарыкларны, аннан сыерны, аннан әбигә мәзәк итеп карап тора башлагач, бабай суйды аны. Бесполезный животный.